лилляһи ва инна иләйһи раҗигун. Әй Раббым, укылган җеназа гыйбадәтләребезне, Коръән аятләребезне Раббым Аллаһ, чыккан тәһлилләребезне кабуллардан кылып, Резидә ханымның рухына ризык итеп, әҗер, сәвап итеп барып ирешүен насыйплардан кыл. Резидә ханымның җанын рәхмәт фәрештәләре каршы алып, сөаль сорауларына Раббым Аллаһ җиңел генә җавап биреп, мәңгелек җәннәтләрең, Фирдәвес җәннәтләрең белән куандырсаң, шатландырсаң иде. Газиз балаларына, туганнарына, якыннарына күркәм сабырлык, түземлекләр насыйп әйләп, Резидә ханымны һәрвакытта да дога белән искә алып, дога белән шатландырып яшәргә дә үзең мөмкинлек бир. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кыйна газабән нар. Инна лилляһи вә инна иләйһи раҗигун. Бирахматика я архам